Әлхәмдүлилләһи раббил аламин вассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва табиихим әҗмаин. Мөселманнар пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә агач астында бәйгать биргәч, ант биргәч, бу ант турында Аллаһ Тәгалә инде Фатих сүрәсендә иңдерә. Ләкад радияллаһу анил муъминина из юбайиунәкә тәхтәш-шәҗәрәти фәгалимә ма фи кулубихим фәәнзәләс-сәкинәтә алейһим вә әсабәһум фәтхан кариба ди. Аллаһ Тәгалә инде соңрак иңдергән Фәтх сүрәсендә әйтә, инде тәхкыйк ди, Аллаһ Тәгалә риза булды ди, мөэминнәрдән ди, агач астында биргән антларыннан ди. Аллаһ Тәгалә беләдер аларның күңелләрендә нәрсә бар икәнлеген. Һәм шуның сәбәпле, ди, Аллаһ Тәгалә иңдерде аларга сәкинә, тынычлыкны, ди. Һәм аларга Аллаһ Тәгалә тиздән булачак җиңүне бирде, ди. Ул арада инде Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм белән инде 1500 кеше Госманга каршы инде мөшрикләр золым кылды дип уйлап, аларга каршы сугышырга җыенган арада Госман радияллаһу анху кайтып керә. Аллаһның рәхмәте белән. Һәм инде мөшрикләр пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләм белән сөйләшер өчен Сухайл ибн Гамр дигән кешене җибәрәләр. Сухайл ибн Гамр ул э, безнеңчә әйткәндә, безнең тел белән әйткәндә, дипломат була. Курайш кабиләсенең дипломаты була. Һәм инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм ерактан Сухаилны күргәч, Сезгә, ди, курайшиләр Сухаилне бу кешене җибәрделәр, ди, сезнең эшләрегез җиңел булыр, ди. Монда инде э, Сухаил радияллаһ э, ул вакытта инде ул мөшрик була, соңрак ул ислам динен кабул итәчәк, чынлап та яхшы мөселманга әйләнәчәк. Сухаилнең исеме ул сәһел дигән сүздән чыга. Сәһел ул җиңеллек. Сухаил дигән варианты кечкенә җиңеллек. Ягъни инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, инде теге яхшыга юрап, э, инде алдан ук сәхабәләрнең инде күңелләрен яхшы якка үзгәртергә теләп, инде әйтә, сезнең эшләрегез хәзер уң булыр, җиңел булыр ди. Һәм инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына Сухаил ибн Гамр килә, алар инде озак кына сөйләшәләр һәм килешү төзергә булалар. Э, ул килешүдә дүрт пункт каралган була. Беренче пункт, быел инде мөселманнар Мәккәгә кермиләр, борылып китәләр. Киләсе елга ди килеп, өч көн эчендә үзләренең инде гыйбадәтләрен кылып китергә тиешләр һәм алар җиңелчә генә коралланган булырга тиешләр. Курайшилар ни өчен бу елны кертмәделәр мөселманнарны? Чөнки алар үзләренең дәрәҗәләре тагы да төшер дип уйладылар. Имеш, мөселманнарны тыя алмадылар, Бу инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне имеш тыйган кебек, әле аларның инде дәрәҗәләре, авторитетлары дип әйтик инде, сакланып калганлыгын күрсәтергә теләделәр. Икенче пунктта анда каралган иде 10 ел үзара сугышмаска дигән әйбер. Өченче пунктта кемнәр тели Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына кушыла, кемнәр тели мөшрикләр ягына кушыла ала дип. Һәм инде Э, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына Хузага кабиләсе кушыла һәм э, Курайшилар ягына Бәну Бәкр кабиләсе кушыла дип әйтелә. Һәм инде дүртенче пунктта әйтелә, кем дә кем мөселман булып пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына мөселманнар ягына күченеп китсә, мөселманнар аны кире кайтарырга тиеш булалар. Әгәр дә Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм яныннан берәрсе мөшрикләр янына күчсә, мөшрикләр аны кайтармыйлар ди. Һәм инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бу килешү белән, моның һәрбер пункты белән инде ризалаша. Э, Гали радиаллаһу анхуга язырга куша. Һәм анда бер-ике шушындый әйбер була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бисмиллаһир рахманир рахим дип язырга кушкач, Сухайл әйтә, юк ди, без аны белмибез ди, ар-Рахманны без белмибез ди. Ләкин яз ди, бисмикаллаһумма ди. Синең синең исемең белән әй Аллаһ дип яз ди. Шулай итеп яздыра пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Шушыннан соң инде Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, бу ди Мөхәммәд Аллаһ илчесе һәм инде курайшиләр низахлашкан әйберләр дип инде әйтмәкче була. Теге э, Сухайл әйтә, без синең ди Аллаһ илчесе Аллаһ илчесе икәнлеген белгән булсак, ышансак ди, без сиңа каршы сугышмас идек ди. Ләкин син яздыр ди Мөхәммәд ибн Габдулла дип. Һәм инде Гали радиаллаһу анху әйтә, юк ди, мин бетермим бу сүзләрне ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде әйтә, миңа ди, күрсәт аның кайда икәнлеген ди. Расуллаһ сүзенең. Һәм инде Гали радиаллаһу анху күрсәткәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм ди үзенең куллары белән бетерде ди. Һәм э, шушындый килешү төзелә. Беренче карашка инде монда мөселманнарга ниндидер менә зыян кебек булган пункты да бар, мисал өчен дүртенче пункт. Әгәр дә мөселман э, мөшрик ягына күчсә, аны кайтармыйлар, мөшрикләр мөселман ягына күчсәләр, аны кайтарырга тиешләр дип, мөшрик ягына мөселман күчсә дип. Ләкин инде караганда пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм монда иң зур әйбергә юнәлде. Ул үзара сугышмау мәсьәләсе. 10 ел үзара сугышмау ул бик күп вакыт һәм инде мөселманнар турыдан-туры булган вазифаларны үтәргә мөмкин иделәр, аларга мөмкинлек туа, ягъни турыдан-туры вазифа ул кешеләргә хак динне җиткерү. Билгеле инде мөселманнарның бик нык кәефләре төшә. Хәтта инде Гомәр радиаллаһу анху пәйгамбәр саллаллаһу алейһи янына килә. Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм ди. Без хаклыкта булып, болар батылда түгелмени соң ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, әйе ди. Безнең үлгәннәребез җәннәттә, боларныкы җәһәннәмдә түгелмени соң ди. Әйе ди. Ә нигә соң без үзебезгә ди, үзебезне мыскыл иттерәбез алайса ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, эй Гомәр ди. Мин Аллаһ Тәгаләнең илчесе ди. Һәм мин аны тыңламыйча булдыра алмыйм ди. Ягъни бу эшләгән әйбер дә ул Аллаһ Тәгаләнең әмере дип пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде аңлата. Гомәр радиаллаһу анһуга бу җитми. Ул китә инде Әбу Бәкр радиаллаһу анһу янына. Әбу Бәкргә шул ук сүзләрне сөйли. Әбу Бәкр шулай ук җавап бирә һәм әйтә: "Әй Гомәр ди, син аңа тотын ди. Ягъни Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә тотын ныклап ди. Һәм инде озак та үтми, Фәтх сүрәсе иңә. Анда Аллаһ Тәгалә әйтә, Инна фәтәхнә ләкә фәтхан мубина ди. Әй Мөхәммәд, без сиңа ачыктан ачык булган җиңү бирдек ди. Гомәр радиаллаһу анху килеп сорый, шушы турыда сүз барамыни дип, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм шушыны җиңү дип әйтә. Монда чынлап та инде шул әйбергә дә игътибар итәргә кирәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм динне ачыктан ачык кешеләргә дәгъват кыла башлагач, аның белән бернинди дә килешү төзү турында уйларында да юк иде. Ә хәзер мөшрикләр инде аны танып килделәр, аның белән килешү төзеделәр. Сугышмадылар, аның белән килешү төзергә ашыктылар. Һәм бу чынлап та мөселманнар, мөшрикләрнең мөселманнарны яңа көч буларак, яңа авторитет буларак кабул итүләреннән гыйбарәт иде. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вәсәлләм сахабәләргә ихрамнан чыгырга куша. Берсе дә ихрамнан чыкмый. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вәсәлләм аның инде бу үзе белән бу сәфәренә Ум Сәләмә радиаллаһу анханы алган була. Ум Сәләмәгә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм кереп әйтә. Мин дия аларга әйтәм, алар мине тыңламыйлар ди. Ум Сәләмә радиаллаһу анха әйтә. Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вәсәлләм ди, син беркем белән дә сөйләшмә ди, чык та үзеңнең корбаныңны чал һәм инде үзеңнең чәчләреңне алдыр ди. Ихрам халәтеннән шулай чыгырсың ди. Һәм инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәкъ шулай ук Ум Сәләмә әйткәнчә эшли. Һәм инде бөтен мөселманнар радиаллаһу анхум әҗмәгин бөтенесе инде ярыша-ярыша пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм артыннан кабатлый башлыйлар. Менә бу инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең әйткән сүзе хак икәнлеген тагын күрәбез. Мөселманга бу дөньяда бирелгән иң хәерле әйберләрнең берсе ул инде аның диненең яртысы булган изгелекле, игелекле хатын-кыз икәнлеген күрәбез. Аңа Ум Сәләмә радиаллаһу анха шундый яхшы нәсихәт бирә. Һәм инде мөселманнар кайтыр юлга чыгалар һәм э, әйтеп китүебезчә мөселманнарның кәефләре төшкән була, ләкин пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бит э, быел кылабыз дип әйтмәгән иде. Һәм чынлап та Фатих сүрәсендә әйтә: "Лақад садақаллаһу расулаху ру'я бил хакки латадхулуннал масҗидал харама иншааллаһу аминин." Аллаһ Тәгалә әйтә: Тәхкыйк дия, Аллаһ Тәгалә үзенең илчесенә күрсәткән төшне хак кылды дия. Ул ди, чынлап та тугры булган, чынлап та дөрес булган төш булды ди. Сез әлбәттә керерсез дия, харам мәчетенә имин булган хәлдә ди. Үзегезнең чәчләрегезне кырып ди, үзегезнең чәчләрегезне кыскартып ди. Һәм инде менә бу чынлап та Аллаһ Тәгалә тарафыннан җибәрелгән җиңү була. Һәм әйтергә кирәк, менә бу вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде шушы 10 ел үзара сугыш булмау бәрабәренә төзегән килешү сәбәпле бик күп кешеләр ислам динен кабул иттеләр дип әйтелә. Аннан соң инде кайбер мөселманнар чынлап та Әбу Җәндәл мисал өчен Сухайлның улы, ул килешү төзегәндә үк пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына килеп җиткән була. Мине ди, әй мөселманнар, коткарыгыз дип. Ләкин инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм килешү төзегәч, инде аны теге ул килешүнең пунктларын үтәргә тиеш була һәм инде Әбу Җәндәлне инде кайтарып биргән булалар. Аннан соң инде мөслимәләр килә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына, качып мөслимәләрне пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде кайтармый мөшрикләргә, чөнки килешүдә андый пункт каралмаган була. Һәм монда шундый вакыйгалар була. Менә шу зәгыйфь булган мөселманнар качып бер җиргә Әбу Басир дигән кеше инде. качып китә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи аларны кабул итми. Мөселман булсалар да, чөнки килешү буенча аларны кайтарырга тиеш була. Һәм алар бер җирлеккә җыелып, шушындый зәгыйфь булган мөселманнар инде мөшрикләрдән качып, алар мөшрикләрнең караваннарына һөҗүм итә башлыйлар. Һәм мөшрикләр инде шушы пунктны бетерергә мәҗбүр булалар. Менә Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә: "Иннахум якидуна кәйдә ва акиду кәйдә" дип. Алар да мәкер коралар, мин дә мәкер корам дип Аллаһ Тәгалә әйтә һәм инде чынлап та Аллаһ Раббыбыз һәр әйберне төптән белүче, хикмәт иясе, Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тәүфик, һидәят, истикамәтләрен насыйп әйләсә иде.